Hayırlı gün. Исәнмесез, хөрмәтле дуслар. Сезне барыгызны да мин үземнең YouTube каналында кайнар сәламлыйм. Бүген Зәңгәр чәчәк дигән җырга разбор эшләп китербез. Сорап язган булгансыз, разбор эшләгез әле дип шушы җырга. Обязательно эшлибез, бер кыенлыгы да юк. Ә сезгә, дуслар, шулай ук кыен булмасын, минем каналга подписаться итәргә, шулай ук лайклар куярга һәм инде комментарийлар язарга. Сөйләштекме? Сөйләштек. Әйдәгез, озын сүзнең кыскасы. Һәр вакыттагыча башта уйнап күрсәтермен, аннары берәмтекләп разбор эшләрбез. Киттек. Шундый белә кирәк кенә проигрыш булды. Инде зур проигрыш, шулай куплетны кабатлыйсыз инде. Уйнап күрсәтмим анысын. Үзегез күреп тордыгыз ничек икәнен. Әйдәгез, будем разбирать. Проигрыш. Куплет. Припев. Беренче куплет белән икенче куплет арасындагы проигрыш. Бак аягында. Проигрыш. Куплет. Припев. Беренче куплет белән икенче куплет арасындагы проигрыш. Менә шулай, дуслар. Барыгызга да уңышлар телим. Кемнәргә охшап калган, кушылырга телим минем каналга. Лайк куегыз, смслар языгыз, аралашыйк һәм инде языгыз, тагын кайсы җырга разбор эшлибез, дуслар. Барыгызга да исәнлек, саулык. Пока.